Hayırlı gün, hürmetli kadirli bağlılar, hürmetli okutuşular, kelgen әтиәниләр. Инде шушы әйтебезне барып чыгарырга дип уйламадык, көтмәдек. Бик матур кичә. Әлбәттә, инде без моны узган елда менә шушы мәктәп җитәкчелеге белән, инде әлбәттә моның башында тора безнең районыбыз башлыгы Ишат Габдулфатович, татар җанлы, милли җанлы һәм инде шушы милләткә зур игътибар иткән безнең район хакимиятебез. Менә шушы әйтеп без барлый алдык классны, әлбәттә инде монда мәктәп җитәкчелегенең, укытучыларның һәм инде әтиәниләрнең бергәләшү нәтиҗәсе сокланып һәм инде горурланып балаларга һәм инде нидер көнләшеп тә утырам. Безнең балаларга мондый беренче класстан хәл тел өйрәтә алмадылар дип тә һәм инде хөрмәтле укытучылар һәм инде мәктәп дирекциясенә әйтәсем килә бик зур рәхмәт сүзләремне. Бүгенге көндә менә балалар 4 телдә инде күпмедер аралаша, алар инде рус белән татар телендә әлбәттә тулаем сөйләшә алалар, инглиз телен, аннан тыш безнең гарәп теле белән дә инде алар үзләренең осталыкларын күрсәттеләр. Әфәрин балалар, молодцы. Искиткеч һәм инде шушы күнекмәләрегезне сез киләчәктә дәвам итәрсез дип, әтиәниләрегез белән, укытучылар белән берлектә бу күнекмәләрне бетермичә, инде киләчәктә менә горурланып әйтәсем килә, шушы балалардан безнең инде матур җитәкчеләр чыгар, Алла бирсә. Шушы балаларны әйтте диясез, Алла бирсә, менә шушы балалар безнең инде илебез белән җитәкчелек итәчәкләр әле, Алла бирсә. Шушы теләкләр телим сезгә. Әлифба бәйрәме белән тәбриклим. Сез инде менә балалар бик хәрефтән ижекләр җыярга, ижекләрдән сүзләр җыярга, җөмләләр төзергә өйрәндегез. Инде тырышып укырга сезгә инде менә бөтен уңайлыклар тудырыла. Һәм инде киләчәктә менә инде безнең беренче сыйныфка бирүче әтиәниләр, балаларын бирүче әтиәниләр дә килделәр дип беләм. Менә шушындый тәрбия булганда, әлбәттә моның артында инде әтиәни тора. Әтиәнинең милли җанлы булуы, һәм инде безнең телебезне яратуы. Без бит инде полингвальность дип әйтәбез, билингвальность дип әйтәбез, 2 теллек, 3 теллек, күп теллекне өйрәнү дип әйтәбез. Әлбәттә, бүгенге көндә менә шушы зарури балаларга, чөнки менә бүген әгәр без аны балаларга сала алмасак, инде безнең киләчәгебез, балаларның киләчәге юктыр дип уйлыйм. Чөнки ул төрле телләрдә сөйләшә, аралаша бергә тиеш. Мин ялгышмасам, бала инде 14 телне белсә, ул бөтен дөнья телләрендә аңлый һәм аларга аралаша дигән шундый фикер бар. 14 телне. Алар инде безнең 14 телне белә, 10 тел өйрәнәсе калган. Инде киләчәктә әле 11-не бетергәндә бөтен дөнья телләрен өйрәнеп чыгарсыз, Алла бирсә. Уңышлар һәм инде класс җитәкчесенә Айгөл Радифовна сезгә дә рәхмәт. Балаларны туплап, менә тәрбияләп, әлбәттә моны әйтәмчә инде әтиәни белән берлектә эш. Киләчәктә дә менә шушы күнекмәләрне югалтмыйча, тагын да өстәп инде шушыларга ияреп, беренче сыйныфлар һәм инде безнең тулаем, зур, матур, татар, яхшы мәктәп булыр дигән ышанычта калам. Рәхмәт барыгызга.